Чәчәкләр салганчы без Тукайның шушы поэмасыннан өзек тыңлап китәбез. Татарстанның халык артисты, Тукай премиясе лауреаты Илдус Әхмәтҗанов башкаруында. Башлыйк әле сүзне рәхмәт илә, яд итәрләр, кем белә, рәхмәт илә. Алдыбызда ат кәмитен күрәлем һәм Никитин җәмгатенә ирәлем. Бу Казанда хуп-хуп эшләр күп торыр, һич моның тик һич кенә дә юк булыр. Бер заман бардым Печән базарына. Шунда мин таптым азык язарыма. Иртә берлән кайнамакта бу базар, кайда баксаң анда тулган сәүдәгәр, кайсысы сатмактадыр, кайсы ала, берсе алдый, шунда берсе алдана. Һәр заманда монда хәлләр шул икән, һәркем үз хәле белән мәшгуль икән. Йөгерешәләр сөртенә дә абына, барча мөэминнәр көфер почмагына. Нинди эш булган анда, нәрсә бар? Әллә бер сугыш чыкканмы, я пожар? Мин дә чаптым шунда мөэминнәр белән. Мәскәүский якка күз салсам, күрәм, тәгәрәп юл уртасыннан таш килә. Таш түгел лә, бер киселгән баш килә. Баш килә шундый каты, шундый кызып, полный хут килгән трамвайдан узып. Һәр тараф тулган караучы юк саны, баш күпер чатына җиткәч туктады. Күрделәр бер кисек адәм башыны. Аглаю килде дә түкте яшене. Гәүдәсе юк, бер гаҗәеп баш ирер, шәһид ирер, ике күзе яшь ирер. Юк аягы, гәүдәсе һәм юк кулы, бер кисек баштыр, һаман сөйләр теле. Сакалы ак һәм йөзеннән нур чыкар, күз камашыр, һәркем йөзенә бакар. Йөзен орды туфракка, кыйлды зарый, зарый-зарый егылады Шәмшегали. Башны күргәч, ихтыярсыз җан ачый. Әй, җаным, бу кайсы мискиннең башы? Ağlый һәркем күзеннән яшь сыгып, ağlый кибеттән кәләпүшләр чыгып, һәм аяк астында яткан тиреләр барча ай мискин дә, ай мискин диләр. Шунда тау-тау торган он капчыклары, ağlый саилче кыз карчыклары. Ağламаска бер мөселман башы бу, һәр мөселман бәндәнең җанашы бу. Ağlый кисек баш, моңын зарын сөйли, аксакаллар нәрсә булды дип сорый. Кызганычлы бер кыяфәт, яшьле күз берлә мискин баш болай дип башлый сүз. Тыңлагыз, баштан үткәнне сөйлим мин сезгә. Мин хаҗи бардым хаҗа 99, күп тәваф иттем Хиҗаз сахрасын, Җиддәсен һәм Мәккәсен сангасын. Мин Глазгода тормыштым янә бу шәһәрнең думасында 10 сәнә. Һәм дә Мәскәүдән дә маллар алмышым, сумына тик 90 тиен чәлмешем. Итә ирдем көндә бер Коръән хәтем, алмышым гомеремдә 15ләп хатын. Кич барыр ирдем тәтәйләр рәтенә, әверелеп көндез сурәт кеше сурәтенә. Бар иде картлыкта алган хатыным, бер балам, ах күз нурым, ах алтыным. Карт көнемдә бунлар иптәшләр иде, яхшы юлдашлар вә сердәшләр иде. Тартып алды бунлары миннән дию, сезгә ваҗиптер миңа ярдәм кыйлу. Анлары алды да керде коега, кайгы куймый күзләремне уйкуга.